Мин яңадан Татарстанга тагын бер куркыныч килмәсен өчен чыгам. Нинди куркыныч бу? Атом куркынычы. Бу бит менә кичә күрсәттеләр кино Помпеи дигән. Бу нәкъ шуңа тигез куркыныч булырга мөмкин. Безне монда хәзер диңгезләр кругом чорнап алган электростанцияләр. Менә минем дача түбәндә. Мин көн саен йоклаганда бисмилла әйтеп, әйтеп укып ятам. Теге ГЭС, Чуаш, Чуашстан ГЭС җимерелеп, минем өскә төшмә. Нәкъ мин Идел буенда. Менә шундый куркынычлар булмасын өчен йөрибез. Мондый пикет белән ярдәм итеп булыр микән соң бу атом станциясенең төзелмәвенә? Әгәр халык халык үз кулына алса, чыкса, менә беркем чыкмаган бит. Әгәр халык чыкса, йөрсә, бар да була. Только халык кына хәл итә. Җитәкчеләр дә хәл итми. Бөтен эш безнең бердәмлектә. Менә латышлар, эстоннар җиңеп чыктылар бит. Иректә яшиләр. Ә без калдык менә. 90 елда инде бу төзүне туктатканнар иде, 90 елда. Һәм әмма ләкин ул вакытта булган куркынычлар хәзер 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 дә калды. Кайсы яктан куркыныч бу атом станциясе? Аның төрле төрле яклары бар. Мәсәлән, иң беренчесе ул 20 километрда да анда Нижнекамск нефтехим һәм Европадагы иң зур химия заводлары. Анда берәр авария булса, бу авария күчәчәк шунда, һәм дөрес әйткәндә, бу ахыр заман булачак. Икенче яктан, аның аның өстендә Нижнекамск Нижнекамск су саклагычы. Ул су саклагычы, ул 60 метрга өстәрәк. Мәсәлән, анда авария булды ди, ул ГЭСта. Мәсәлән, аны ул шартлады ди. Һәм ул су һәм ул су бу станцияне башыннан басачак. Һәм бу тагы ахыр заман булачак. Чөнки бу Чернобыльдән дә куркынычрак булачак. Чөнки Чернобыльне сүндерүгә мөмкинлек бар иде. Ә су астындагы әйберне сүндереп булмый. Һәм бөтен бу бөтен Россиягә һәлакәт булачак. Аның бит әле тагы бер куркыныч ягы бар. Һәр атом станция ул радиоактив агулы калдыклар чыгара. Һәм аларны кайдадыр ул радиоактив агулы калдыклар, аларны сакларга кирәк, аларны карап торырга кирәк мең еллар буе. Чөнки алар мең еллар буе шул агулы булып кала, радиоактив булып кала. Менә бу мәсьәләләрем бар. Кая куябыз бу агулы радиоактив калдыкларны? Шундый мәсьәлә беренчедән. Алга таба нәрсә эшләргә уйлыйсыз, әгәр дә төзи башласалар, чынлап та эш башланса? Төзи башласалар, 90 елга, 90 еллардагы безнең бар инде тәҗрибә. Ул вакытта, мәсәлән, Казан Алабуга дигән марш оештырган идек. Шундый чаралар үткәрәсез? Шундый зур чаралар, каршылык чаралары үткәрү булачак.